Сүйініп тұтындым, әлі көптен түгел Залда ижат әхилләре, мәдәният хезмәткәрләре, артистлар һәм блогерлар. Милли китапханәдә Зөлфәт Хәким үзенең яңа повесть әкиятен тәкъдим итә. Ул татарның милли герое булып танылырга өлгергән туган батырның яңа маҗаралары турында. Аңа багышланган беренче китап узган ел дөнья күргән иде. Мен китапны махсус шулай яздым. Беренчесен ниндидер сәбәп буенча укый алмаган кеше, икенчесенә аңлашырлык итеп яздым. Әлбәттә персонажлар анда икенчесендә өстәлдә, әмма элекләре дә бар. Беренче өлешен без укып чыктык, балаларга бик ошады. Алар бик кызыксынып укыдылар. Татар геройларына түгел, бу традиция, бу история. Китапның икенче өлешендә туган батырның инде үсмер чоры сурәтләнгән. Тылсымлы кылычны эзләп, ул чит җирләрдә авыр сынаулар аша уза. Бу сәфәрдә аңа үзенең төп коралы мәрхәмәтле йөрәге ярдәм итә. Игелекле кеше генә гадел була дигән фикер белән яши ул. Балалар өчен дә безнең өчен ул иң мөһим. Алар өчен тәрбия булудан, аннан безнең героебыз инде ул. Нәни укучылар язучы белән фотога төшәргә чират тора. Китапны авторның имзасы белән алалар. 10 меңнән артык данә белән нәшер ителгән басма 7 телгә тәрҗемә ителгән. Туган батырның маҗараларын татар, рус, инглиз, төрек, гарәп, кытай телләрендә укыйлар. Татар телендәге бүтән китапларны миңа әти укый иде. Яклар алдыннан мин хәзер кызыма татар халкының батыры турында таныштырып, батыр турында укып, кичкенәдән өйрәтеп үстерәсем килә. Кызык һәм рәхәт булды бу китапларны язуы. Мин рәхәтләнеп аны ниндидер фәлсәфәгә кирип, мин анда җитди темаларга кирергә мөмкинлегем бар. Смелый туган батыр. Тиздән туган батырны мультфильмда да күреп булачак. Тамашачыга аның тизерын күрсәттеләр. Анимацион фильм 42 сериядан торачак. Ул китапның сюжетын кабатламый. Аны киләсе елда федераль телеканалларда күреп булачак. Моннан тыш балалар туган батырга багышланган спектакль әзерләгән. Аны республика мәктәпләрендә куя башларга ниятлиләр. Улия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.